Сабый вақыт язғы судай аға. Яшілік ұза ұқшаш дауылға. Яшілігімні güzel бола шақны ізләп қайтам туған ауылға. Мин биредә һәр шак әнкәйемнең моңлы бишек җырын ишетәм. Туған яқны сөю хисе әллә сеңеп калам икән бишектән. Һәрбер йорты миңа таныш булган, яшеллеккә чумган урамнар. Кеше өчен туган ягыннан да кадерлерәк нинди урын бар. Табигате йөрәгемә якын, сукмаклары саклый иземне, авылыма кайтып кергән саен яшьлегемдә күрәм үземне. Туган өемә кайтсам, аягым иң элек яр буена тарта. Сөзәкләнеп калган ярдан жайлап түбән төшәм. Ширәмә ярым тапталып, изелеп беткән араны үтеп, ташлыкка юнәләм. Тирә-юне үтә таныш та, бик таныш та түгел сымак. Элек матурлык бераз бар да, юк та төсле. Сөйнгән дә, киенгән дә кебекмен, нигәдер тыштан тынычмын. Үзем кинәт балага әйләнәм. Гүя минем үз балаларым, балаларымның балалары да юк. Егет булып та җитмәгәнмен, кызлар кышарга да өлгермәгәнмен. Кайгы дигәннең ни икәнен дә юньләп белмим, үлем калым хакында да хәбәрсез. Дөнья тигез, күңелем хуш. Бала булып яланаяк яр буе ширәмендә чабып йөрим. Сулыкка төшә торган яр бик биек. Үзе җиләкле җир. Ташлыгындагы ташларын су өстеннән сикертерлек. Йылга өстенә ши, сиңа ничә яр теләр? Әти белән әни миңа сабыйларына шитән аша карап сөенешеп торалар. Кинәнештән мин тагы да мавыгып уянга чумам. Эй, бала чагым, шулай гына чабып йөрсәң соң.
Sular jide şeyler yaşara Niler jide doğan yerlerimde Yakın sular bilen yaşavga Niler jide doğan yerlerimde Doğanlarım bilen yaşavga Sular nijide Үйде yoluna аяқ керерге яратам. Топ-топ, тапар-тапар. Шушы авазлардан болашақның шоқ тавышы келе. Әйтерсеңдә yolun аяқлы сабый шаққа бір атлам гына. Әнкәй 5 баласын yolunға жетіп үстірмәсә дә, жылы жай күнне yolun аяқ йөри идек. Тукландырган, азык су биргән җирне аяклар белән тыя-тыя. Жылы яңгыр астында тездән ләпеккә бата-бата, кояшта кызган йомшак юл тузанын туздыра-туздыра. Бәпкә үләнендә ауны йөгерә, кычытканнан шоктыра-шоктыра. Кайчагын пыяладан кистерә-кистерә. Әллә шибилә беткәннән аяклары ялан булганга шулай тиз йөгергәннәр инде. Шулай да әнкәй кибеттән алып кайткан яңа ялтыравы кара лаклы итек сур куаныш. Ул шундый матур, эше кызыл. Исенә хәтле шундый тәмле. Аны көндә кимисең, мәктәпкә яңа килеш киеп барыр өчен күз карасы кебек саклыйсың. Тиешле размердан берничә үлчәмгә зур булуы, балтырда шопырдап торуы берни түгел. Өйгә керткәндә итекне тышта җыелган яңгыр күлләвегендә ныклап юып алып керәсең. Пышмакка тигезләп куясың. Үткән-сүткәндә сукланып күз саласың. Болашактан калган гадәт булгангамы, җәй көне өйдә булсынмы, тышта булсынмы, ялан аяк йөрергә яратам. Аякларга да ирек кирәк. Аяк киеменнән аларга әзрәк ял кирәк. Алар бахырлар гомер буена безгә кысан аяк киеме эшендә тугры хезмәт итәләр. Җир туфрак белән тере, турыдан-туры бәйләнеш кирәк. Җир табаннар аша безгә көчен, энергиясын бирә. Булган шир хасталарны суыра. Ялан тәпи йөргәндә аяк киеме аша сизеп булмаслык ләззәт тоеп була. Баскан урынның нидән торуына карап, аяк аша алган кичерешләр үзгә. Менә табанды йомшак келәм яны иркәли. Менә буялган чиста идән табанны салкынча үбеп ала. Менә буялмаган агач идәннең бәрхет җылысы аякларга кагыла. Ишек алдында яшел бәпкә үлән чыгып басканны көтеп башын сузган, иртән ул саф чыклы, салкынча. Көндез йомшак, җылы, иркә. Ялан тәпи бакчага кереп, түтәл арасыннан үтәм. Җәйге кояшта җир кызу. Аның җылысы табаннар аша үтеп йомшак дулкын булып гәүдә буенча өскә күтәрелә. Бакча уртасындагы яшелчәләргә сибәргә салынган су җылыткан кебек җеп-җылы. Шунда торган чүмеш белән җылы суны аякларга сибәм. Рәхәт. Аяклар тынала. Буаның сай ярында тездән суда чабышкан мизгел күңелгә килә. Чиста такта җәелгән сукмактан үтәм. Шап-шап. Тагын балачак авасы. Шул шакларга бер атлам.
кыш кебек, сизелми дә узды балачак. Гомер узган саен һәркем аны сагыныклар искә алачак. Эй, кайда ул, кайда калды икән балачакта яккан учаклар? Эх, беләсе иде шул чакларга илтә икән нинди сукмаклар. Кайда калды икән таңга чаклы атлар саклап йөргән болыннар? Без уйнаган болыннарда һаман йөгерәм икән нәни кылыннар. Эй, кайда ул, кайда калды икән балачакта яккан учаклар? Эх, беләсе иде шул чакларга илтә икән нинди сукмаклар. Балачакның серле әкиятләре күңелләрдә яши бүгендә. Ак болытлар булып аксаң иде балачакның аяз күгендә. Эй, кайда ул, кайда калды икән балачакта яккан учаклар? Беләсе иде шул чакларга илтә икән нинди сукмаклар. Эй, кайда ул, кайда калды икән балачакта яккан учаклар? Эх, беләсе иде шул чакларга илтә икән нинди сукмаклар. Беләсе иде шул чакларга илтә икән нинди сукмаклар. Эх, беләсе иде шул чакларга илтә икән нинди сукмаклар. Илтә икән нинди сукмаклар. Әллә олыгайыла инде шунда, әллә башка нәрсә? Күптән түгел ям-яшел чиремдә ата-анасы сагыннан ерак китми генә тырыша-тырыша шул чиремне йолкырга маташкан сап-сары кваз бәпкәләрен күреп исем китеп тордым. Кечкенәдән бәпкә саклап шиләнеп үскән авыл баласы булсам да, күзгә яшьләр килде малакаем. Соңгы елларны без бит ятим, атасыз, анасыз инкубатор бәпкәләре генә күрергә өйрәнеп беткән инде. Ә монда тулы гаилә. Горур ата-каз, балаларым дип асылдап торган ана-кыз һәм бер дистәләп сап-сары бәпкәләр. Язның иң матур күренешедер инде ул чирәм йолкырга өйрәнүче сары йомгак бәпкәләр. Бала чагымнан калган иң гүзәл хатирәләрнең берсе казларның бала чыгарган вакыты. Казлар елдан елга уңып килә иде безнең. Хәзер уйлыйм,
Моның сәбәбе каз оясында булгандыр дим. Ник дисәң, каз күкәйләренә җылы кирәк. Ә безнең каз оясы җылыны бик әйбәт саклый иде. Әле дә хәтеремдә. Миңа 4-5 яшьләр булгандыр. Сәкедән шуышып төштем дә аста утырган казга таба үрмәләдем. Һәм казның ысылдап каныгуына канәгатьсезлек белгертеп, калкынып алуына да карамыйча, шибилә биткән кулларымны каз оясына тыктым. Каты арыш саламын аралап үткән нәни бармакларым шунда ук ниндидер сихри бер йомшаклыкка тап булдылар. Каян танышсың бу тойга миңа? Әнкәйнең сөткә тулышкан күкрәкләре шулай йомшак, җылы, хәтта кайнар иде бугай. Мин бу тойгыны күкрәк сөтенең тәмен саклаган кебек мәңгелеккә зиһенемә салып, дөресрәге сеңдереп куйдым. Бираздан кулларым җеп-җылы йомыркаларга кагылды. Шул кадәр күп иде алар. Ничек барысында бер юлы җылыта ала икән бу каз дип аптырадым хәтта. Шушы сихри халәткә исереп, хәрәкәтсез калдым. Шунда әллә нәрсә булды да куйды. Каз минем әрсез кулларымны тешләр чукыр урында сөттәй ак канатларын эшкә җыя-җыя, аларны үзенә тартты. Нәни йодрыкларымны йомырка дип белепме? Тирә-ягыннан салам шиметеп, мамык бөртекләре бетереп, томшыкларын шапшап китереп, бу яңа йомыркаларын үзенчә иркәли назлый башлады. Менә каз тын калды. Минем хакта бөтенләй дә онытты. Мышнап, ухылдап, куюларыма да игътибар итмәс булды. Кулларым каз канаты астында килеш озак кына утырдым әле мин. Кайнар мишкә тыккан кебек бармак кулларым рәхәт тирләп чыктылар. Мин шунда бер сәер күренешкә тап булдым. Нәни генә йодрык йомгагым ике сихри тивеш арасында калган иде. Сабый гына булсам да, ул халәтне анык хәтерлим. Өске якта ана казның тынгысыз йөрәге тибеп ята. Аста бихисап күп йомыркалар эчендә җанлы табигатьнең илаһи вәкилләре, каз бәбкәләре томшып ныгыта иде. Икенче көнне иртән әбекәйнең моңлы киле, әмма үтә дә ягымлы тавышына уянып киттем. Балам, тор инде, тор. Әнә Кояш бабаң сиңа шундый матур бәбкәләр җибәргән. Тор, кара. Әнкәң сыер савып күрүгә сөенешен алырсың. Хәзер дә шулай. Кояшка карасам, аның уртасында авыл йортларының сәке караватлары астында торган каз оясының рәсемен күрәм. Әнә, бу каз оясының менә-менә сап-сары каз бәбкәләре йөгереп чыгырлар да, мин яткан түшәк юрган астына килеп керерләр төсле тоела. Аннары каяндыр ерактан әбекәйнең тонык кына тавышы ишетелер кебек. Тор, улым, тор, сөенче алырга онытма. Кайда икән казлары, чит җирләрдә онытканмы туган якның язларын. Каз үләне, ялан аяк атлыйм әле. Каз үләне, яшел көләм, балачакка кайтыйм әле. Каз үләне, ялан аяк атлыйм әле. Каз үләне, яшел
белән инде сыңармагыз казлары. Язлар җитсә, сулар түгел, ташый минем назларым. Казүләне, казүләне, ялан аяк атлыйм әле. Казүләне, яшел келәм, бала чакка кайтыйм әле. Көткән казылар кайтып төште, таныш казым юганда. Учымдагы сулар кайный, битләремне юганда. Казүләне, казүләне, ялан аяк атлыйм әле. Казүләне, яшел келәм, бала чакка кайтыйм әле. Казүләне, казүләне, ялан аяк атлыйм әле. Казүләне, яшел келәм, бала чакка кайтыйм әле. Казүләне, яшел келәм, бала чакка кайтыйм әле. Бала чакка кайтыйм әле. Бала чакка кайтыйм әле. Болашак иле. Нинди ил соң ул болашак иле? Ул илдә һәр кем була, серләрен һәр кем ача аламы? Ул илме? Ул ил аяз зәңгәр күкле, йылмайган кояшлы, челтер инешле, аллы-гөлле күбәләкле, яшел үлән арасыннан баш калкыткан тәүге чәчәкләр кебек, шундый гүзәл ул болашак иле. Ул илдә шәнечкеле гөлләр дә, җаныңны куркыткан яшеннәр дә, тәнеңне калтыраткан усал җилләр дә, күзеңне ачып дөньяга карарга бирмәгән карлы-бозлы яңгырлар да юк. Балалар бакчасының тирә-юне тузганак чәчәкләренә күмелер. Язгы көнне тагын да ямьләндереп, балалар йөгерешеп чыгалар да, яшел үлән исләреннән очып уйнаган күбәләкләрне куарлар. Шатлана-шатлана сары чәчәкләрне җыеп, йөгереп килеп миңа сузарлар. Эшкерсез карашлары белән күңел дөньямны тагы да ямьлерәк итәрләр. Балачак иленең кояшы да якты, җылы, нәни күзләре белән ул һәр вакыт елмаеп карый һәм балаларның рәсем дөньясына күчә. Табигатьнең кайсы гына мизгелен сурәтләгәндә дә, бала рәсемен елмайган кояшсыз күз алдына китерә алмый. Бу рәсемнәр янында һич шиксез үзең дә гынахсыз сабыйга әйләнәсең. Ничә рәсемнән ни кадәр кояш елмайсын әле? Күңелле булган минем дөньям. Кышын күбәләкләп яуган кар эченә кереп югалган нәниләремә аваз салу белән йөгерешеп килеп тиремә җыелып алырлар. Оннан китәр кышның хозурлыгына соклану, кар атыш, чана шуыш уеннары. Мин дә алар белән бергә уйныйм, көләм, шатланам, шул ук кичерешләрне кичерәм. Минем ихлас елмаюма алар да шатлана белә, көлә, йөгерә, уйный. Синең бәхетле чагыңны күреп, алар гына шулай сөенә белә. Шаулашып уйнап алганнан соң әкият дөньясына чумасың. Балачакның әкияте дә матур, геройлары да изге җанлы, усал хайваннар да мәрхәмәтле. Аларны укыйсың да балалар белән бергә шатланасың.
кылынган гамәлләргә нәтиҗә ясыйсың. Яманлыкны яхшылык, явызлыкны мәрхәмәтлелек, усал карашларны якты елмаю җиңә. Яхшылык искә чыккан әкият илендә ничек инде бәхетле санамыйсың үзеңне. Шуңа да балалардан айырылып өлкәннәр дөньясында торып калгач, берни аңламаган сабый бала хөкемендә калгандай тоям үземне. Алар уйлаган уйлардан, табышмаклы карашлардан ерак тора микән һәм бер кайчанда җавап таба алмам кебек. Ә мин аллы-гөлле җәйге болында нәниләрем белән әле дә күбәләк куам. Чәчәкләрнең хуш исенә иркәләнәм, елга күлләрендә су кыйнам. Күңелемдә әллә нинди рәхәт тулкын. Эшемнән айрылсам да, балалар өчен язган һәр әдәби әсәрем җан нурларыбызны тоташтыра. Балачак иленең зәңгәр күгендә күңелемнең нәни кырчыгы һәр чак ачышта. Юк, мин бу бәхетле илдән бер кая да китмим. Мин балачак илендә калам. Кичкәдә иске әлифе бар, иң беренче китабым. Уйлаган сайын ышана алмыйм, кая китте шул чагым. Әти хатирәләрендә калды әкияти балачагым. Азларның ысылдавыннан куркып елаган чагым. Әкәй хатирәләрендә калды әкияти балачагым. Азларның ысылдавыннан куркып елаган чагым. Var babaylar yasaулар, жылы үйгә кергәч сызылый, кыздарып туңганы куллар. Әкәй хатирәләрендә калды әкияти балачагым. Азларның ысылдавыннан куркып елаган чагым. Сәгатне ватып, әтидән куркып йөрдем. Мәктәптә әнине кызарткан, артык шук малай идем. Әкәй хатирәләрендә калды әкияти балачагым. Азларның ысылдавыннан куркып елаган чагым. Хатирәләрендә калды әкияти балачагым. Азларның ысылдавыннан куркып елаган чагым. Әкәй хатирәләрендә калды әкияти балачагым. Азларның ысылдавыннан куркып елаган чагым. Азларның ысылдавыннан куркып елаган чагым. Кайда калдың икән ул син, эй бәхетле балачак? Мизгел генә шатлыкларның мәңге истә калачак.
Тол шыбығына атланып, күңел гел шабашақ, гел үсәселәр килгән шақ, эй, қадірлі балашақ. Кімнәр көбірәк шума ала, қойсыбыз шәп шабашақ, қош қалақлар уйны шабып йөри балашақ. Қойда қалдың екен соң сен, дәртлі шоян балашақ, шоңғыларда желдірген шақ, әнкейімнен сейдірген шақ. Эй, балашақ, балашақла, қойда сен ұялшан шақ. Әзірек кенә үсәтішкәш, мәхәбәт қабына шақ. Бір сағышсыз, бір қайғысыз, бір ғынақсыз балашақ, бәлмейсің тұрмыш долқыны бітіріплер алашақ. Бұлынларда сен балашақ, жырлы қолашақ, күңілім түрлерін безеуші сен мәңгі шеңмәс шешек. Кім ойлаған үтәр дейіп бәғір үзәр балашақ, тотлы жырдай сен балашақ, бір мұң болып қалашақ. Қойдан ғына ізлесем де білем, табылмаяшақ. Бір сағышсыз, бір қайғысыз, бір ғынақсыз балашақ. Qanatlı atlarda yaşıp kaçsa savışaklar savışak Uzi qanatlı qıngıravlı bir gün dünya Mın sağışlar anaya savışak Qaytam avlım, qaytam sina, tüzer şamam qalmadı. Savışak, uzi qanatlar, qıngıravlı irken dünya, mın sağışlar anaya.
кышылар аңая. Хөрмәтле радио тыңлаучы дуслар, әле сез «Болашак илендә калам» исемле әдәби музыкаль композиция тыңладыгыз. Материаллар Гайса Хөсәйновның «Таштагы язулар» китабыннан, «Өмет без бергә» гәзитләреннән алынды. Галимҗан Гыйльманов, Фәнзия Максутова нәсерләре, Әсхәр Кәшфуллин, Динар Абдуллин шигырьләре кулланылды. Ә инде музыкаль яктан Заман төркеме башкаруындагы «Бик сагындым», Илдар Хакимов башкаруындагы «Болашак» исемле җыр, Аса Фәлиев башкаруындагы «Куаз үләне», Салават Фәтхетдинов башкаруындагы «Болашак» һәм Резеда Шәрәфиева башкаруындагы «Савыйчак» исемле җырлар бизәде.